MTV. Сәлем, эфирда яшьлек тавышы һәм мин Зөлфия Гыйльметдинова. Һәм мин бу атнаның лидерларын билгеләргә әзер. Әлбәттә, традицион рәвештә без бер темага сөйләшәбез. Нигә йолдызларыбыз җырчы һөнәрен сайлаган? Җырдан тыш тагын нинди һөнәрләргә ия? Хәзер бу сорауларга җавапларны бергәләп ачыклыйбыз. Җайлап утырыгыз. Саубуллашу мизгелләрендә айруча күңелләр тулып, кызганыч хисләр биләп ала. Бу атнада без Искәндәр Шакировны хит-парадыбыздан озатабыз. Күзләремә минем карап, якты утларны син яндыр. Янарыңа ачып барам, каршы ява миңа яңгыр. Җил авылга бирешмичә, атлыйм алга сиңа таба. Яуган яңгыр бөртекләре, җирдә юлга булып ага. Күрер өчен бер минутка, сөяр өчен тик бер мизгелгә. Йөрәгемне салма утка, киләчәктә булыйк без бергә. Күрер өчен бер минутка, сөяр өчен тик бер мизгелгә. Йөрәгемне салма утка, киләчәктә булыйк без бергә. Без аны түземсезлек белән хит-парадыбызда көттек. Таныш булыгыз, атнабызның премьерасы.
яшірер қоғылмағыз жаныма қоғылмағыз жаныма. Роберт Кадыров белән тапшыруыбызны дәвам итәбез. Беренче тапкыр Роберт сәхнәгә 6 яшендә чыккан. Балалар бакчасындагы тәрбияче Робертның сәләтен танып, аны музыка дәресенә яздырган. Шул мизгелдән аның йылдызлы юлы башланып та киткән. Бер генә бәйрәмдә Робертның моңлы тавышыннан башка үтмәгән. Бер вакыт Роберт сәхнәне ташларга уйлаган, ләкин берни дә барып чыкмаган. Сәхнә аны бер кая да җибәрмәгән. Кояш нурына күзләр комаша, димьярларыннан тошкыннары таша. Язның кошлары куеп тамаша, берсеннән берсе узып сайраша. Язның кошлары куеп тамаша, берсеннән берсе узып сайраша. Язда сайрар кошымы булып, кояшы нурына көйініп, канатыларыңыны қағынып, ұшып келсею алып. Канатыларыңыны қағынып, ұшып келсею алып. Язларын құшлар сайрап таныша, бірсін-бірсі дә шулай табыша. Кешелергені башкача оңалаша, әлі шуңа инде бик еш ялгыша. Кешелергені башкача оңалаша, әлі шуңа инде бик еш ялгыша. Язда сайрар кошымы булып, кояшы нурына көйініп, канатыларыңыны қағынып, ұшып келсею алып. Канатыларыңыны қағынып, ұшып келсею алып. Құшларның тілі білмей алдаша, шуңа да олар сайрап аңлаша. Ішкірсіз сүйу, саф хисләр аша, хәйләсіз ният белән парлаша. Ішкірсіз сүйу, саф хисләр аша, хәйләсіз ният белән парлаша. Язда сайрар кошымы булып, кояшы нурына көйініп, канатыларыңыны қағынып, ұшып келсею алып. Канатыларыңыны қағынып, ұшып келсею алып. Язда сайрар кошымы булып, кояшы нурына көйініп, канатыларыңыны қағынып, ұшып келсею алып. Канатыларыңыны қағынып, ұшып келсею алып. Илнат Фархуллин һөнәрне сайламаган, һөнәр Илнатны сайлаган. Авылларда көрәшеп йөргәч, башта Илнат спорт факультетына керергә теләгән. Гәүдә авырлыгы җитмәү сәбәпле сәхнәне сайларга мәҗбүр булган. Бүгенге көндә Илнат тулысы белән иҗатта. Җырларын да үзе яза, үзе җырлый. Жәннәт пышмағана тиңдер, ауылының табиғаты. Мұнда тудық, һәм яшибез, Құдайының бір рәхмәте. Әтәш тавышына уянған біз, ауылының
Кімсен? Артист. Артист? Айтамыш, артист шақырдан қойтарылар. Бұ нәрсе? Менің костюм. Әйде ішке қойтарсалар, бұ хәштіруш киіміңі сал да, іш киімлеріңі ки. Давай! Рәхәтләнеп эшлибез дә ялда итә беләбез. Киткәннән йөрмәге читтә кайтыгыз сез көтәбез. Әтәш тавышына уянган без, авылның яшьләре. Сөйләсәң үрнәк булырлык бар бит матур эшләре. Хәзер авылда яшәүе рәхәтнең дә рәхәте. Егет яки кызның булсын янында мәхәббәте. Әтәш тавышына уянган без, авылның яшьләре. Сөйләсәң үрнәк булырлык бар бит матур эшләре. Әтәш тавышына уянган без, авылның яшьләре. Сөйләсәң үрнәк булырлык бар бит матур эшләре. Сөйләсәң үрнәк булырлык бар бит матур эшләре. Най, нарай, най, о най, нарай, най, о най, нарай, най, о най, нарай, най. Сәйдә Мөхәммәтҗанова кичкенәдән дәү әнисенең мөнәҗәтләр, бәйетләр, татар халык җырларын җырлаганын ишетеп үскән. Үзе дә татар халык җырларын яратып башкара һәм яңа җырлар өстендә эшләвен дәвам итә. Бүгенге көндә Аухадиев исемендәге музыка киллиятенең 1нче курсын тәмамлаган. Параллель рәвештә Казан Федераль университетының көнчыгыш бүлегендә укый һәм хит парадыбызда лаеклы баскычта урнаша. Сау бол инде. Десең сау бол инде. Йөрәк көйем кинәт туктап куйды. Куллар инде кулдан аерылды. Ике канат куе кайырылды. Ишеттеңме икән тавышымны? Мин көтәрмен һәр көн кавышуны. Бергә йөргән сукмакларга табынырмын. Сагынырмын кайтуыңны, сагынырмын.
Ишеттіңме екен дауышымны Мен күтермін һәр күн қауышуны Бірге йөргән суқмақларға табынырмын Сағынырмын көтіңні Ишеттіңме екен дауышымны Мен күтермін һәр күн қауышуны Бірге йөргән суқмақларға табынырмын Сағынырмын қайтуыңны Бірге йөргән суқмақларға табынырмын Сағынырмын қайтуыңны Сағынырмын қайтуыңны Жылның ең күтілген вақиғасы, грандиоз шоу, теке программы, танылған жыршылар, яңа йылдызлар, шын хисләр, сіз яратқан жырлар. 20 август ТМТВ телеканалында ТМТВ премиясы. Қайнар булашақ, қарамыша қалма. Зифаталар тыныш қына аққан көмеш су Сенің яныға қойтсам яшілігіме қойтам Шуңа көңіллерім яманы су Шуңа көңіллерім яманы су Есімде бірінші сөйлер Есімде бірінші күйілер Есімде бірінші яратам қадірлім Яшілігінің гармонылы кешілерін Сөйгенінің сірлі көзлерін Еске түшкен сайын сандуғаш сайрауы Сағындырмас мекен кімлеріні Сағындырмас мекен кімлеріні Есімде бірінші сөйлер Есімде бірінші күйілер Есімде бірінші яратам қадірлім дейлер Есімде бірінші сөйлер Есімде бірінші күйілер Есімде бірінші яратам қадірлім дейлер Балаларда өсіп жетті, сүйу келді қазір аларға
Сандуғашылар тыңлап таңын араттыралар, біздің яшілік қолған туғайда, біздің яшілік қолған туғайда. Исімде бірінші сүйлер, исімде бірінші күйілер, исімде бірінші яратам, яратам, қадірлім дейілер. Исімде бірінші сүйлер, исімде бірінші күйілер, исімде бірінші яратам, яратам, қадірлім дейілер. Исімде бірінші яратам, яратам, қадірлім дейілер. TMTV телеканалының социаль шелтерлері сізнің үшін ішлей. Instagram, ВКонтакте, рәсми сайт, берді өр яңа хабарлар, алдына сайын шәп бүләкләр һәм сіз яратқан жырлар. Сандуғашылар қонып қойда сайрай, сарыманы бойларыны да тирәкті шул, сарыманы бойларыны да тирәкті. Сиңа болған яшілік мәхәббәтім, үреліп шәшәк ата йөрәкті. Сиңа болған яшілік мәхәббәтім, үреліп шәшәк ата
Альбина Келдиярованың әнисе кызының җырчы булам дигән теләгенә каршы килгән. Гаиләсе Альбинаны табиб булырга кыстаган. Мәктәптә математика сыйныфын тәмамлагач, Альбина металлург институтына укырга кергән. Ләкин барыбер сәхнә аны үзенә тарткан һәм ул укуын ташлап хор бүлегендә укып чыккан. Олы сәхнәләрдә җырлый башлагач, күлмәкләр тегү курсларын да тәмамлаган. Бүгенге көндә ул барлык сәхнә күлмәкләрен үзен тегән дип белдерде. Алдагы баскычта тагын бер моңлы тавыш ияләренең берсе урнаша. Кичкенә чагында ул табиб булырга, кешеләрнең гомерләрен коткарырга, мохтаҗларга ярдәм итәргә хыялланган. Туганнары аны җырчы булырга индәгән. Җырчыбыз күп уйлап тормыйча, туганнарының киңәшләренә таянып, җырчылар рәтен тулыландырган.
Yaşamagiz yaratmagan bilen Yaşamagiz hıysız Yaşamagiz dilemişe Bulmağız baxitsiz Yaşamagiz yaratmagan bilen Gümür soya o'tar Jan suyganlarni izlagiz Xudoy nasib yeter Sönmez yalqın Жылатсын біздің жанарының Үміт құяшы сөнгенше Үзігіз тезірек араны Яшамагыз жан тапмаса Бұқтамағыз дос білен ярыны Аллах да ғафу етер Яқын көре яратқаны Yaşamagız yaratmagan bilen Yaşamagız hıysız Yaşamagız dilemişe Bulmağız baxitsiz Yaşamagız yaratmagan bilen Gümür soya o'tar Jan suyganlarni izlagiz Xudoy nasib yeter Yaşamagız yaratmagan bilen Suygan yarlar terek O'z-o'zingni aldab yashab Kimga so'ng u kerak Yaşamagız yaratmagan bilen Gümür soya o'tar Jan suyganlarni izlagiz Xudoy nasib yeter Xudoy nasib yeter Afu yeter Альбина Абрамова кичкенәдән җырга, моңга гашыйк булган. Татар халык җырларын яратты башкара. Киләчәктә үзенең тормышын җыр иҗат белән бәйләргә дигән максат куйган. Хәзерге вакытта Казан мәдәният һәм сәнгать институтында магистратура бүлегендә белем ала һәм үзенең хыялына таба беренче адымнарын атлый. Яшәлмәгән көннәргә дә Син әзер ягылырга Бәхет, бәхет, минем бәхет Син әзер табылырга Табылырга Күзем белән күрмәсәм дә Барлыгыңны Бәхет дигән тылсым сүзгә Мин үземдә сыямын Күзем белән күрмәсәм дә Барлыгыңны тоямын Бәхет дигән тылсым сүзгә Мин үземдә сыямын Зарланырга, зарлану миңа түгел Бу тормышның мәгънәсен аңлап яшим мине бүген Мине бүген Күзем белән күрмәсәм дә Барлыгыңны тоямын Бәхет дигән тылсым сүзгә Мин үземдә
Бәхет деген бу тылсымны мин әзер өләшергә. Рәхмәтлемен Ходаема көч биргәнгә яшәргә. Күзем белән күрмәсәм дә барлыгыңны тоямын. Бәхет дигән тылсым сезгә мин үзем дә сыямын. Күзем белән күрмәсәм дә барлыгыңны тоямын. Бәхет дигән тылсым сезгә мин үзем дә сыямын. Бәхет дигән тылсым сезгә мин үзем дә сыямын. Мин үзем дә сыямын. Ләйсән Ихсанова кичкенәдән җырчы булырга хыялланган. Җырдан башка үзенең тормышын күз алдына да китерми. Ул җыр һәм сәхнә белән яши. Җырларын бөтен күңеле белән яратып башкара. Балалар белән дә эш итәргә бик ярата. Аларга җыр дәресен укыта һәм бүгенге тапшыруыбызда бик матур сан астында урнаша.
Безне борчыган сорауларга жауапларны ачыкладык, позицияларны билгеләдек, бу атнаның бурычын үтәдек. Демәк, тапшыруыбызны йомгаклар вакытта килеп җиткән. Сезнең белән бүген булдым мин, Зөлфия Гыйльметдинова. Исән сау булыгыз, киләсе атнада күрешербез. Пока-пока.